Узган җомга көнне Әтәй балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр зур шатлык кичерде. Муниципаль район хакимиятенең, ата-аналарның, Таргин җәмгыятенең бердәм тырышлыгы һәм материал ярдәме белән яңа уен майданчыгы булдырылды. Төрле уен җиһазларыннан торган уен майданчыгын ачу тантанасына Башкортстан Республикасы Дәүләт җыелышы Корылтай депутаты Рәсүл Госманов, муниципаль район хакимиятенең муниципаль хезмәт, мәгълүмати аналитика һәм кадрлар эше буенча бүлек начальнигы Рәмил Нуретдинов, Таргин җәмгыятенең цех начальнигы иганәче Рәмил Кудайметов килде һәм балаларга, ата-аналарга, хезмәткәрләргә ихлас теләкләрен юллады. Уен майданчыклары иң кирәкле әйберләрдән исәпләнә. Чөнки балалар физик яктан да чынагып, күнегеп, уен аша тормышны аңларга тырышып яшәргә, монда тәрбия алырга тиешләр. Менә бу җәһәттән инде әле эшләнгән әйбер бик зур сезнең өчен бүләк дип әйтергә кирәк. Әтәй авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Айрат Багаов, Әтәй урта мәктәбе директоры Фируз Нажаровның чыгышлары рәхмәт сүзләре белән сугарылды. Авыл халкы исеменнән чыгыш ясаган укытучы ветеран Зөмәрә Камалтинова уен майданчыгы ачылуга балалар белән беррәттән олыларның да сөенгәнен әйтте һәм балалар бакчасына магнитлы такта бүләк итте. Детская площадка – это такое место, где дети общаются, играют, лазят, играют вместе и группируются и так далее. Сегодня детские площадки очень актуальны и очень востребованы в каждом детском саду. Это, конечно, большой праздник и большое событие для нашего села, особенно для детского сада. Балалар кунакларга үзләренең рәхмәт сүзләрен музыкаль чыгышлар аша әйтеп бирде. Тантана тәмамлануга малайлар-кызлар яңа майданчыкка йөгерде һәм дөньяларын онытып уйный да башлады. Озак еллар уен майданчыгында балаларның шат тавышлары тынмасын иде. Елдан ел күбрәк балалар туып, авылны ямьләсен, киләчәген өметле итсен иде.